Устай Кәрим исемендәге 152-нче Башкорт гимназияһендә «Чистая наука» халыкара фәнни-гамәли конференция үткәрелде. Башкорт теле көне һәм Устай Кәримнең 100-лыгы уңаеннан оештырылган бу конференция берничә юнәлештә эшләнә. Туган тел, театр сәнгате, Устай Кәрим иҗаты. Аларны иҗади эзләнү эшенә алыштыру аша телгә һөю тәрбияләү чараһының төп максатларының береһе. Укучыларның күп булуы куандырды. Бында башкорттар гына түгел, татарлар да, урыслар да Устай Кәримнең әсәрләрен укыган һәм уның илегенә, асылына үтеп инергә тырышкан. Шуныһы охшаган. Мәсәлән, кендек тураһында бик матур итеп уның образын тикшереп әзерләгәннәр һәм әле генә минең хәтеремдә Ярлыкау әсәре буенча бик матур эш кызыкай алып килгән. Наука төбәк-ара фәнни-гамәли конференцияһен башкорт телен яратучыларга үз ишекләрен ачты. Баһалау комиссияһы составында республикабыҙҙың юғары уҡыу йорттары вәкилдәре, фән эшмәкәрҙәре, шағирҙар, яҙыусылар, режиссерҙар, методистар эшләне. Ҡурбанғолова Элина Хәйретдинова, гимназия яңылыҡтары.